Не фоткай. Менә Ванька эшләп йөри. Менә Камил истәлде килде мәгә. Квас сарап килгән безне эшерде. Кыздык барыбыз да эшләп. Менә Габдулла бөтен эшне эшләшә, молодец. Монда кояш бик яхшы төшми торгандыр бәлки дә. Менә Мөхтәр суап килгән салкын су. Менә бераз ардылар, тукталып торалар, хәл алалар. Эшләре менә бер кыр утырттык. Кыямәт көннән көн игелеген күргән насыйп. Амин, амин, амин. Шушы җимешләрдән. Наил апа килеп истәлде менә мәгә, укытучы Наил апа. Ярар, аны приветны ерактан бирсәгез ярый. Яла Наил апа берлеп басты арты белән. Ярар, яхшы, әмма яхшы бара.